Достым, бүгенге тапшыруыбыз гадәти булырга охшамаган. Беренчедән, без Казанда түгел, аннан 46 чакрым ераклыкта урнашкан Бравой-Матюшны җирлегендә, Волга яшьләр үзәгендә. Яшьләр тукланышының һәр чыгарылышы үзенчәлекле. Әмма бүген... Икенчедән, без бер төрле киенгән. Ваня, җин юк партиядән туктыйсыңмы син юкмы? Достым, без сине сәяхәткә алып чыктык, әмма кайда икәнлегебезне хәбәр итмәдек. Без Казанда 25нче тапкыр уздырылучы татар яшьләре көннәренә җыелдык. Юбилей фестиваленә. Биредә татар милләтенең иң сәләтле, иң креатив, иң позитив яшьләре күзгә-күз очрашалар. Очрашалар, танышалар, берләшәләр. 25нче тапкыр уздырылучы татар яшьләре көннәренең атмосферасына бергәләп чумый. Biz milletimizni, medeniyetimizni, telimizni, tariximizni unutmazga tiyik. 25 yıl içinden davamında Gümüş data diye atılab etinde. Şuna göre Tatar yaşları günlerinin kileşege devamı olsun diyen tilekte kalam. Нәрсәгенә булса да, нинди генә шартларда да татар булуыбыз белән горурланып яшәргә язсын. Татар егет кызларыбыз һәрвакыт үзләренең үз төбәкләрендә мөхаягына яшәсәләр дә, алар арасында миллионлаган татарлар барлыгын онытмасыннар һәрвакыт. Гомумән җәмгыятьнең иң асыл егет кызлары булып кала бирсеннәр һәм иң мөһим үзәллекләрендә профессионаллар булып һәрвакыт татар икәнлекләрен онытмыйча татарлыгыбызны үстерсеннәр. Иннополис безгә бик ошады. Мин үзем IT сферасында эшләнгәнгә күрә, мине мондагы мөмкинлекләр, мондагы эш урыннары, уку урыннары бик кызыксындырды. Һәм татар яшьләре көннәренә безгә менә шундый Иннополисны күрсәтергә мөмкинлекләре биргән өчен бик рәхмәтле. Dünyada küp нәрсә белдем, син туган тел аркылы.